Исәнмесез, эфирда аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәтлеләр шәхси мобильлек чараларын куллана беләме? Казан архитекторлары яшь бүлмәләрнең белемнәрен арттыра. Каракүз фестивале бу ялларда нинди чаралар белән сөендерер? Әлмәт Татарстанның үсеш алган инфраструктуралы заманча шәһәре. Җәяүлеләр юллары белән киселешмәгән уңайлы велосипед юллары колабызның визит карточкасы. Әгәр дә берничә ел элек шәһәрдәшләребез велосипедларга утырган булса, чагыштырмача күптән түгел генә тимер дусларын электр самокатларына алмаштырдылар. Сезон дәвамында бу транспорт чарасын оста кулланучылар саны көннән-көн арта, ләкин кызганычка каршы хукук бузучылар да өстәлде. Шуңа күрә ЮХИДИ хезмәткәрләре даими рәвештә рейдлар үткәрә. Әлмәттә шәхси мобильлек чаралар йөртү буенча профилактик чара узды. Чараның максаты самокат йөртүчеләр тарафыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очракларын ачыклап калу гына түгел, шәхси мобильлек чаралары өчен юл хәрәкәте кагыйдәләрен ныгыту. Юл хәрәкәте кагыйдәләрендә шәхси мобильлек чараларын кулланучыларның хокуклары һәм бурычлары язылган. Мәсәлән, җәяүлеләр белән булган барлык очракларда да җәяүлеләр өстенлек ала. Көннең караңгы вакытында алар фаралар яки фонарьлар белән хәрәкәт итәргә тиеш. Мондый җайланмаларда йөрүченең яшенә бәйле рәвештә аерым кагыйдәләр дә кертелә. ЮХИДИ хезмәткәрләре әйтүенчә, иң еш очрый торган бозу җәяүләр күчү урыныннан самокаттан төшми генә үтү. ЮХИДИ инспекторлары профилактик әңгәмәләр үткәрделәр һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү кирәклеге турында мәгълүмат бирүче белешмәләр тараттылар. Госавтоинспекция напоминает, что средство индивидуальной мобильности является транспортным средством, и при их использовании необходимо строго соблюдать правила дорожного движения. Игнорирование требований правил дорожного движения при управлении средством индивидуальной мобильности может привести к трагическим последствиям. Татарстан Республикасы рәисенең безнең ишегалды программасы Әлмәт ишегалларын үзгәртеп кору өчен реаль мөмкинлек булды. Территорияны яшелләндерү һәм халыкның уңайлылыгы әлеге программаның төп принциплары. Шулай Тельман урамы 51-нче йорт адресы буенча шәһәрнең квартал эчендәге территорияләрен төзекләндерү өчен микроклевер чәчү буенча мастер-класс узды. Гадәттәге яшеллек урынына микроклевер газон булдыру шүп үләннәреннән котылырга мөмкинлек бирәчәк дип ышандыралар. Микроклевер урлыклары безнең ишегалды программасына кертелгән 41 ишегалдын яшелләндерү өчен сатып алынган. Бүгенге көндә инде 14сендә төп эшләр 100%ка башкарылган. 24 йортта асфальтлау һәм архитектура формаларын урнаштыру буенча актив эш бара. Теманы дәвам итәбез. 2021 елда безнең ишегалды программасы буенча төзекләндерелгән ишегалдында безнең ишегалды уены проекты кысаларында бөгелмәдә балалар өчен мастер-класслар һәм танып белү дәресләре үткәрелде. Аны Казан архитекторлары оештырды. Салих Сәйдәшев урамындагы ишегалдында узган чарада безнең төшү төркеме дә булып кайтты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева. Казаннан бөгелмәгән безнең ишегалды программасы архитекторлары балалар өчен танып белү дәресләре үткәрергә килгән. Алар яшь бөгелмәләргә үз һөнәрләре турында сөйлиләр. Вандализмның нәрсә икәнен, ишегалдындагы җиһазларга игътибарлы һәм сакчыл карашта булуны кирәк икәнен аңлаталар. Мы приехали из Казани сегодня. Мы курируем программу «Наш двор». В общем, в том числе в этом дворе была реализована программа 2 года назад. И сегодня мы приехали для того, чтобы провести здесь совместно вместе с движением первых мероприятия, посвященное такой профориентации в сфере архитектуры для детей. Архитектура өлкәсендә танып белү дәресе төзелеш белән бәйле. Балалар йорт хайваннарына, бөҗәкләр өчен йортлар төзиләр. Алар үзләре макет ясыйлар, кечкенә йортлар торгызалар. Шул рәвешле чарада катнашучылар һәрберсе үз иҗатын күрсәтә алды. Балалар өчен бу кызыклы, ә иң мөһиме вакыт күңелле уза диялар. Очень интересное занятие с учетом, на каникулах можно как-то развлечься. Мы архитектурой занимаемся, делаем небольшой домик для кролика. Мы хотим сделать интересную форму. Мы сейчас делаем наклоненную крышу и сделали уже
вход в виде шестиугольника. Балаларга кунакка җирле эт үрчетүче җәмгыять вәкилләре дә килде. Алар кинолог һөнәре, этләрнең тукымнары һәм үзенчәлекләре турында сөйләделәр. Агил Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында республика күләм волонтерлар форумы узды. Әлеге чара Татнефть Хәйрия фонды грантын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелде. Анда төрле шәһәр һәм районнан килгән иң актив 20-гә якын егет һәм кыз катнашты. 2 көн дәвамында узган форумны безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. Махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Волонтерлар форумы Ознакай җирлегендә әле беренче тапкыр үткәрелә. Аның инициаторы Алдынгылар хәрәкәте Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең Ознакай бүлеге җитәкчесе Розалина Гафиятуллина. Я выиграла грант от благотворительного фонда «Татнефть» на проведение данного форума. Дети из разных районов Ознакаева, Сарманова, Набережные Челны приехали сюда для того, чтобы ознакомиться с проектной деятельностью. Вчера мы рассказывали им, как писать проекты, какие пункты при этом учитывать. То есть все ключевые моменты мы вчера разбирали. Яшьләр лидеры әйтүенчә, биредә яшь волонтерлар проектлар эшчәнлеге белән танышып, аларны төзү нечкәлекләрен өйрәнгәннәр. Моннан тыш бирегә спикерлар да килеп, яшьләргә социаль челтәрләрдә үзеңне ничек үстерү хакында сөйләгәннәр. Волонтерлар үзләре исә монда алган күнекмәләрдән бик канәгать. Сама атмосфера была очень добродушная. Вечером у нас был костер, где мы под гитару спели песни, жарили маршмеллоу. Я активист движения первых и волонтер. Форум мне очень понравился. Программа была очень насыщенная. Сам форум был направлен на развитие волонтерства в Ознакаевском районе среди молодежи. И на самом деле ребята активно работают и стараются как-то влиться в тему волонтерства. И это очень хорошо. Форумда шулай ук иҗтимагый оешма вәкилләре, төрле юнәлештә хезмәт алып баручылар һәм көмеш волонтерлар да катнаштылар. Без чынлап та менә серебряный призерлар бик күп эшләр эшлибез. Без алар белән шәһәрдә дә очрашабыз, яшьләр белән аларга үзебезнең барлык эшләгән эшләребезне сөйлибез. Тема волонтерства, она присутствует в нашей жизни уже очень много лет. И это очень важное направление в социальном развитии вообще района и в развитии каждой личности, я считаю. Поэтому развитие волонтерского движения, развитие детского движения, общественного в любом направлении, оно очень поддерживается и Министерством образования, и Министерством просвещения Российской Федерации в школах. Волонтерлар белән район башлыгы Марсель Шайдуллин да аралашты. Шатыртау итәгендә ачык һавада узучы форумның иң кызган вакытлары. Әлеге мизгелләрдә волонтерлар район башлыгы Марсель Шайдуллин белән ачыктан-ачык сөйләшү алып баралар. Мы социальные волонтеры Ознакаева. Наша группа называется. Группа работает уже в течение 5 лет. Очрашуда өлкән буында яшь активистлар да үз теләк фикерләрен җиткерделәр, тәҗрибә уртаклаштылар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть Хәйрия фонды уздыручы Кара күз этно-мәдәни фестивале дәвам итә. Аның кысаларында нефтчеләр хезмәт куючы Лениногорск, Нурлат һәм Әлмәт шәһәрләрендә төрле мәдәни чаралар уза. Бу ялларда Бартлар һәм Урам мәдәнияте фестивальләре көтелә. Бу көннәрдә калабызның 4 мәйданчыгында Кара күз фестивале узачак. Иртәгә 29 июльдә республикабызның нефть башкаласы булган Әлмәттә Бартлар фестивале узачак. Сәхнәгә хижина музыканты дип танылган Раил Арсланов, Григорий Гладков, Наталья Кучер, Лариса Брохман һәм Ирония судьбы төркемнәре чыгачак. Бартлар фестивале 16 сәгатьтә шәһәр пляжында башланачак. Аның хедлайнерлары Олег Митяев һәм Сергей Трофимов булачак. 14 сәгатьтә Нефть институты, 15 сәгатьтә сәнгать мәктәбе скверларында рәсем ясау буенча мастер-класслар узачак. Нефть институты скверында 16 сәгать 30 минутта китап клубының әңгәмәсе башланачак. Кара күз скверында төштән соң кулланучылар гына түгел, табигатьне ихтирам итүчеләрдә булу мөһим икәнне аңлатучы кладовка проекты тәкъдир ителәчәк. Кодакка басу практикасы уздырылачак.
Шулай ук 16 сәгатьтә Кораку скверында Свобода дип исемләнгән урам мәдәнияте фестивале планлаштырылган. Фестивальнең беренче көнендә граффити фестиваль һәм бию хип-хоп батлы узачак. Катнашучыларны танцы на ТНТ проекты һәм халыкара бию бәйгеләре җиңүчеләре бәяләячәк. Якшәмбе Кораку скверында Омаш, Илгиз Бенд, Юна Фаузия, Ятмас Дусай чыгышлары музыкаль сәхнәне гүрләтәчәк. Шәйтан танасы һәм метафорик карталарда якшәмбе төштән соң Кораку скверында көтелә. Спорт яңалыкларына алтынга тең бронза. 18 июльдан 26-сына кадәр Владикавказда бокс буенча Россия беренчелеге узды. Онда илебезнең 69 регионыннан иң көчле 309 спортчы катнашты. Турнирда калабыз һәм республикабыздан юность спорт мәктәбе һәм Дивон бокс клубында шөгыльләнүче Шамил Газимагомедов яклады. 4 очрашу уздырып, беренче өчесен җиңеп чыгып, ярым финал очрашуында хөкемдарларның уртак фикергә килә алмавы белән Санкт-Петербург спортчысына җиңелә. Россия беренчелегенең бронзасын яулап, 24-нче мәктәп укучысы бокс буенча Россия җыелма командасы составына керә һәм халыкара турнирларга әзерләнү өчен әзерлек чараларына чакырылачак. Шамил Газимагомедов, Раджив Низамеев һәм Сергей Бормотов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Эфир азагында тагын бер файдалы мәгълүмат. Луч Әлмәт телекомпаниясе «А ну-ка, бабушки, а ну-ка, дедушки» әбиләр һәм бабайлар телевизион проектын башлап җибәрә. Конкурста 60 яшьтән өлкәнрәк гаилә парлары катнаша ала. Моның өчен 1 сентябрьгә кадәр гаиләгездәге буыннан буынга күчә торган традицияләр турында сөйләп, шөгыльләрегезне күрсәтеп, видео язмаларыгызны экраннардагы почта адресына җибәрә аласыз. Компетентлы жюри җиңүчеләрне 18 сентябрьдә конкурсның финалында билгеләячәк. Финалистларны безнең партнерлардан затлы бүләкләр көтә. Нинди генә яшьтә булсаң да актив яшәү рәвеше алып барырга мөмкинлеген һәркемгә исбатлагыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.